أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хамд сәнәләребез бер Аллаһка булсайды. Һәм дә сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның рух шарифына шулай ук ихластан булган, аны чиксез яратудан күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шарифаларыбыз, дуа сәламнарыбыз даим ирешеп торса иде. Дуа сәламнарыбыз шулай ук пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелек терүчеләрнең рух шарифларына, шулай ук мөселман кардәшләрем, һәрберебезнең дуа итеп ятучы, без дуа тыйышлы булган арвахларыбызга да ирешеп, алар да шушы изге Рамазан айларында, изге көннәрдә, шушы Рамазанның бәрәкәтен тыеп, сөенеп, шатланып, бездән разый булып калсалар иде. Аллаһ Тәала шушы айны тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылса иде. Һәм шушы Рамазан айында булган гыйбадәтләребезне кабуллардан кылса иде. Һәм һәрберебезгә шушы Рамазан айында уразада булып мөмкинлегебез булса, һәм дә шушы Рамазан айында күп гыйбадәттә булып, Рамазан аятында булган бүтән бәрәкәт фазилатларга ирешүне һәрберебезгә насыйп әйләсә иде. Мөселман кардәшләрем, инде менә бу Рамазан айында шуны хәтле бәрәкәтләр бар. Аларны без күбесен белмибез. Инде бер вакытта сөйләп тә бетереп булмый. Әйткәнебезчә, Рамазан айындагы иң зур бәрәкәт ул уразада. Менә Коръәндә Аллаһ Тәала әйтте, кем Рамазанга шаһид булса, ягъни Рамазан айына ирешсә, ураза тотсын диде. Бу гыйбадәтне тик Рамазан айында гына була. Тукта бу елны тотмый, соңрак тотармын, икенче бер вакытта дип күчерә алмыйсың. Бу гыйбадәтне өстән чыгарасың тик Рамазан айында. Кемнәр шуны ул? Менә Рамазанга ирешсә, ураза тотсын дигән. Аннан шартлары бар бит. Әгәр дә сәфәрдә булсаң, яки авырсан, ул вакытта тотмыйсың, башка вакытта тотасың. Ягъни калган айларда. Сәламәтләнгәч, сәфәрдән кайткач ягъни. Инде кемнәр менә тотарга тиеш? Берничек тә кичектер алмый. Бу өскә фарыз булып төшсен өчен, ул әлбәттә иманлы кеше булырга тиеш. Мөселман кешегә генә ураза фарыз. Һәм шулай ук балигъ яшенә җиткән, акыллы булган, һәм ураза тотарга сәләтле булган. Ягъни мөмкинлеге бар. Сәламәтлеге манда, сәламәтлек турында сүз бара. Ураза тотарга мөмкинлеге бар. Һәм ураза аның бер нәрсәдә комачалмый ураза тотарга. Һәм бу кешеләр Рамазан айына ирештеме, уразасын тотарга тиеш. Берничек тә моны кичектерә алмый башка вакытка. Җайлырак вакытта тотармын дип, һәм бүтән тырыштан куярга тиеш шушы уразаны тотып чыгар өчен. Анда минем эшем әле, эшем тыгыз вакыт булмый әле дип кичектерә алмыйсың. Димәк, син эшеңне көйләргә тиешсең, ягъни уразаны эш хисабына алыштыра алмыйсың, яки башка сәбәпләрне китерә алмыйсың. Шуңа күрә шушы шартларга туры килдеңме, синең өстә ураза. Тотмыйсың икән, гөнаһлы буласың. Һәм башка вакытта аны төшереп булмый. Инде әйткәнемчә, иң беренче шарты, любой гыйбадәтнең беренче шарты. Һәрбер гыйбадәт бу кабул ителә Аллаһ Тәала тарафыннан, әгәр дә кеше иманлы булса гына. Имансыз кеше ураза тоттыны, намаз укый, иманда кимчелек бар икән, иманы дөрес түгел икән, анда бөтен кеше тота, мин дә тотыйм әле дип нинди сүзләр өчен, башка ниятләр белән иманга ирешмичә тота икән, моннан файда юк. Бу эчтирү гына кайтып кала. Шушы кабул булсын өчен, бүтән бәрәкәт фазилатларына ирешү өчен иң беренче шарты иманлы булу. Башка гыйбадәтләрдә дә, уразада да шулай ук. Һәм мөселман кардәшләрем, инде башка төрле төркем кешеләрне карап чыгыйк. Җир йөзендә бит бүтән кешедә менә мондый сәламәт, иманлы, анда шушы мөмкинлеге булган түгел. Башка төрле һәр кеше нинди дә булса категория керә. Әгәр дә сез менә бу категориягә эләктегез икән, бер нинди калдырырга шарты юк. Бу вакытта өстендә ураза фарыз. Икенче категорияны карап китик, монысы балигъ яшенә җитмәгән. Әйткән идек, балигъ яшенә җитү ураза фарыз булып төшүнең бер шарты дидек. Кем ирешмәгән, булар ни эшли инде? Буларга ураза тоту мәҗбүри түгел. Ягъни тутмасалар булар гөнаһлы түгел. Буларга бер нинди мәҗбүри дә булып өсләренә төшми. Балигъ яшенә җиткәнче. Ләкин мөселман кардәшләрем, монда бер ягы бар. Менә баланы, без балаларын кемнәр җаваплы, әти-әниләре инде алар аны уразаны тәрбияләп үстерергә тиеш, уразага ияләндереп үстерергә тиеш. Мосы икенче мәсьәлә. Ягъни балаларга бу фарыз түгел. Фарыз булса без аны мәҗбүр итәргә тиеш булабыз. Ирекле булса да, тукта синең балигъ яшен җитмәгән әле дип, без игътибарсыз калдырырга тиеш түгел. Мөмкинлегебездән чыгып, балаларыбызны уразага өйрәтергә тиеш.
Һәм балалар дигәндә төрле яшьтәге бар бит. 4 яшьтәге бар да, әле балих яшенә инде якын килгән 11, 10 яшьлекләр бар, 12 яшьлекләр. Булар сезнең белән безгә караганда җиңелрәк тә тотарга мөмкин хәзер. Әле өстендә фарыз түгел, ләкин аның инде сәламәтлеге, үсеше бүгенге көндә ураза тотарга мөмкинлек бирә, авырлыксыз. Һәм шушы яшенә карап, кичкенә яшьтә булса, бер төрле инде балих яшенә җиткән булса инде, икенче төрле усуллар белән без ураза аларга тоттырга тиеш мөмкинлекләреннән чыгып. Һәм алар шушы уразада катнашып, үзләрен мөселман итеп тоярга тиеш. Шушы җәмгыятьнең бер вәкиле кичкенә булса да, һәм ул киләчәктә мөселман, ул шулай ук яшәячәк икән, тоеп үсәргә тиеш. Менә шулай булдылар сахабалар. Әлбәттә ул читен баланы уятырга анда, яки ул ашыйсы килә дип әйтә башлый бер вакыт, ишәсе килә ди. Бу мәшәкатьләр тудыра һәм күп кенә әтиләр, тукта, өлгерүсен әле дип, былай да вакытым тыгыз, эшем тыгыз дип, балалар белән шөгыльләнәсе килми, һәм даже кайбер вакытта ураза тотыйм әле дип ниятләгән балаларын да куып җибәрәләр. Менә мәшәкать, нәрсә? Ашыкма, үземнең дә вакытым юк әле, тотарсын, өлгерүсен, яки тоткан баласын туктата, балих яшенә җиткәч тотарсын ди. Мөселман кардәшләрем, әлбәттә бу дөрес түгел. Сахабалар балаларын уразага уята иде. Үзләре белән шушы мәчетләргә йөртәләр иде. Аларны бит җибәрсән, алар әле акыллы түгел, кызыгып ашарга мөмкин, шуңа күрә аларның уразаларын контрольдә тоталар икене буе. Әз генә ашыйсы килсә, бала мыжгый башлый, җылый анда ниндидер. Бу вакытта алар төрле уенчыклар табып, үзләре алар белән уенчык булып, аларга ат булып, балаларын шушы ашыйсы килү, ишисе килү теләгеннән аералар иде, оныттырып торалар иде. Әлбәттә бу мәшәкать. Әгәр дә без бу тырышлыкны кичкенә балаларыбыз вакытында тәрбияләмәсәк, аннан соң була мөселман кардәшләрем. Балих булгач, әйдә синең балих булгансың инде. Быел ураза тот дип, ул тотмаячак инде мөселман кардәшләрем. Шуңа күрә мисына игътибарлы булырга кирәк. Ягъни балаларга балих булганчага хәтле ураза тоту фарыз түгел, ләкин тотарга ярамый дигән сүз түгел. Менә булай ияләндерергә кирәк. Шуңа күрә яшенә карап, инде кичкенә бала икән, тотам дигән, тот дигән. Абитка хәтле менә сиңа ураза, анда иртәнге 9-га хәтле кичкенә балага. Менә өйләгә хәтле. Һәм аңа хәтле торалар. Аңа ярдәм итәсен, тукта, сабыр кыл инде, ниндер тәмле ризыклар алып бирәсен. 12дә ачсын. Яки иртәнге торып ашавы аның ни булсын. Төнне торып синең белән бергә шушы сахар ашасын. Һәм кич белән инде мисында бөтен баланы җыярга була өстәл артына. Ураза тотмаучылар да, ураза тотучылар да бер өстәл артында. Тәмле ризыклар. Алар туеп үсәргә тиеш. Менә шушы рәхәтлекне, семья белән бергә ураза тотуның, җәмәгать белән бергә булуның тәмен алар туеп үсәргә тиеш. Һәм алар инде ияләнергә тиеш. Аларның тормышларында Рамазан аенда шушы семья белән бергә булу, ураза тоту, авыз ачу, күңелләренә сеңгән бер рәхәт гыйбадәт булырга тиеш. Тәмле ризыклар белән сыйларга кирәк. Матур сүзләр әйтергә кирәк. Нинди генә яшьтә булса да утырсыннар, көне буе ураза тотмаган кичкенә балалар, авыз ачабыз дип. Менә авыз ачу истә калырга тиеш. Инде балих яшенә җиткәннәрен әзрәк ныграк әйтеп, әйдә тот, син инде зур булдың дип, ниндидер бәлкем катылык та күрсәтеп ураза тоттырга кирәк буладыр. Һәм бу Рамазан ае балаларыбызны менә намазга бастырганда бер җиңел кыла торган айларның берсе. Мөселман кардәшләрем, менә уразага балих булганнан соң булса да, намаз турында без беләбез. Намаз турында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, беләбез, намаз да балих булганнан соң фарыз. Бер көнне баланың балих булганын белгәннән соң, иртәгә намаз, әйдә өйрән, давай намаз укый башлыйсың дип әйтеп кара син аны балих булганнан соң. Юк инде, бу соңга калдың. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, 7 яшькә җиткәннән соң балаңга намазны өйрәт диде, намазга бастыр диде. Инде 10 яшьтә басмаса, әле син 7 яшьтән әкренләп кенә менә бас 2-3 намазга бергә алып барасың, өйрәтәсең, сүзләрен өйрәтәсең, уятасың, бу бик авыр. 10 яшьтә басмаса, инде монда берничек тә килешмичә, әле балих булмаган, син аны намазга бастырга тиеш. Мөселман кардәшләр, ни өчен намаз мөһим? Без беләбез, намаз ул начар фәхиш эшләрдән тыя. Син аны намазга бастырсан, балан тыныч була, шушы үз-үзен кулда тота торган була. Намаз аларны начар фәхиш эшләрдән, начарлыклардан тыя торган була. Һәм менә бу мөселман кардәшләрем, Рамазан ае балаларыбызны намазга бастыру ае әле. Шулай ук мөселман кардәшләрем, шундый төркем кешеләр бар, зәгыйф акыллы. Яки инде тормыш дәвамында акылын җыйган. Бүген инде монда психик авырулар, шушындый фикер авырулары бик күп таралды җәмгыятьтә, куркыныч дәрәҗәдә. Шуңа күрә инде тумыштан акылсыз булырга мөмкин. Яки ниндидер авырулар сәбәпле кеше тормыш дәвамында акылын югалтырга мөмкин. Шуңа күрә бу кешеләргә ураза фарыз түгел. Һәм бүген көндә урысча әйткәндә шундый төшенчә бар, старческий маразм.
Ягъни картлык шушы акылсызлыгы. Бу улы яшьтәге кешеләрдә бик киң таралган проблема. Ягъни ниндидер 70 яшьләрдән узгач кешенең фикерләү сәләте үзгәрә, балалар шикелле. Ягъни ул аерып бетерә алмый нәрсәне яхшы, нәрсәне начар икәнен. Бу кешеләргә дә әгәр дә инде шушындый авыру күренә икән, бу кешеләргә дә ураза тоту мәҗбүри түгел, ирекле булып кала. Һәм әгәр дә алар кыла икән, аннан файда юк. Аллаһ Тәала аны кабул кылмый, чөнки ураза фарыз булсын өчен аны ниятләп кирергә кирәк. Акылсыз кеше, яхшылык белән начарны аерып белмәгән, ниятне нәрсә икәнен аңлый алмаган кеше, акылын җуйган кеше, аңламаган кеше, аның нияте булмый. Шуңа күрә уразасы да дөрес булмый. Ураза тоталса да, тотып үткәрсә дә, ләкин менә аера белмәү сәбәпле, нияте булмау сәбәпле бу инде ураза дөрес булмый. Кемдер тотарга уйлый икән, монда каршылык юк. Ләкин белергә тиеш, бу мәҗбүри түгел. Мондый кешеләргә без басым ясамыйбыз, аларга йомшак булабыз. Аларның кайберләре уразага керәм дип, аннан соң ашырга мөмкин. Без инде буларга бик тә игътибар күрсәтергә тиешбез мондый кешеләргә. Мөселман кардәшләрем, сабыр булырга кирәк. Һәм мөселман кардәшләрем, шулай ук инде менә бу төркемне без әйттек, аны Аллаһ Тәала Коръәндә дә әйтә. Ураза тотыгыз, әгәр дә кем авыру булса диде, яки сәфәрдә булса. Менә без карыйбыз, авыру булса. Авыруның да бит төрлесе бар. Ягъни авыру булырга мөмкин. Менә син шу вакытта авырып киттең. Грип диде, ниндидер авыру, хәлем бетте. Төрле авырулар бар. Беләсең, бу авыру вакытлыча, 1 ай, 2 ай бу тазара торган авыру, авырып киттең анда. Ярты елдан соң бу тазара торган авыру. Син инде дәваланасың, беләсең, бу инде тазара торган авыру. Бу вакытта сиңа ураза тоту тиеш түгел. Һәм инде син икенче вакытта моны кайтара аласың. Монда да бу авыру кешеләрнең, ягъни тазара торган авыру кешеләрнең төрле дәрәҗәләре бар. Без буларны аерым-аерым карап китербез. Һәм шуңа күрә менә бу тазармый торган авыру турында әйтәбез. Берсесе инде авыру шундый булырга мөмкин, беләсең. Бүген бик күп андый авырулар, төрле онкология, сахарный диабетлар, ул уколсыз тора алмый, ул инде тазармый. Хронический авырулар бар. Яки шулай ук инде картлык сәбәпле. Ниндидер картлык авырулары бар, картлык зәгыйфлыклары бар. Һәм мондый вакытта ураза тоту тыелган мондый кешеләргә. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә, менә мондый вакытта үзегезне мөмкинлегегездән чыгып Аллаһтан куркыгыз диде. Менә шундый кешеләр бар, алар гомер буе ураза тоткан, шундый авыру килсә дә тотырга тырышалар, үзләрен ничектер алай күңелгә алмагыз. Аллаһ Тәала җиңеллек тери, һәм киресенчә Аллаһ Тәала биргән җиңеллектән файдаланмасагыз, сез гөнаһлы буласыз. Шуңа күрә без бит инде бүтән гыйбадәтне ураза тотсак та, тотмасак та, нинди генә гыйбадәт кылсак та, безнең ниятебез бит инде Аллаһ ризалыгын өмет итү. Аллаһ Тәала мондый уразадан риза түгел, мондый кешедән. Шуңа күрә мөмкинлегеннән чыгып, үзенне газаплап, ураза тотуда файда юк. Аллаһ Тәала катгый әйтте, үзегезнең мөмкинлегегездән чыгып Аллаһтан куркыгыз диде, ягъни гыйбадәт кылыгыз диде. Һәм икенче җирдә әйтте, Аллаһ Тәала кешенең мөмкинлегеннән артык аңа бер нәрсәне дә йөкләми диде. Мөселман кардәшләрем, әйткәнемчә, тазара торган авыру булса, яки ниндидер хронический авыруда, монда бит төрле кешеләр бар. Сине менә ураза тота алмыйсың бу авыру белән дип дәлил булырга тиеш. Бүген күп кенә кешеләр ураза тотудан авырсыналар, ягъни тотасылары килми, һәм һәр авыртмаган кеше юк, мин авыру диде, миңа ураза тотмасам да була ди. Мөселман кардәшләр, кайбер вакытта карыйсың, шундый авыру кешеләр, апалар, алар уразаны тоталар, җиңеллек белән Аллаһ Тәала ярдәм бирә. Ниндидер япь-яшь кешеләр үзләренең авыруларын сылтау итеп, мин ураза торырга тиеш түгел, ураза тотмыйм ди. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәала безнең күңелдәгесен белә, безнең авыру дәрәҗәсендә белә. Шуңа күрә монда ураза тотмас өчен синең авыруыңның дәлиле булырга тиеш. Ягъни бер врач әйтергә тиеш, ураза тотмас, сиңа зыянлы бу авыруыңа дип. Мөселман кешесе уразаның фарыз икәнен аңлаган, дәрәҗәсен аңлаган кеше, бу авыруның авырлыгын аңлаган кеше врач әйтергә тиеш, яки инде дәлил булырга тиеш. Ягъни сиңа бу авыруың белән ураза тоту зыянлы. Яки инде син үзеңне яхшы хис итәсең, бер икенче топ карыйсың. Әгәр дә шушы ураза тоту синең авыруыңны, хәленне начарлайтмы, менә ничек бар иде? Син шушы авыру белән яшәдең, ураза тотып карадың, бер нәрсә үзгәрмәде. Авыруың шул килеш, артмый да, анда кимеми дә. Бу вакытта ураза тотуда гөнаһ юк. Мөселман кардәшләрем, әгәр дә инде син авыруың бар, ураза тоту сәбәпле авыруың авырайып китте икән әзрәк, бу уразада бәрәкәт булмый, тотасы юк, кирәкми. Аллаһ Тәала риза түгел. Аллаһ Тәала әйтте, әгәр дә кем авырлык белән тотса диде,
Монда инде, мөселман кардәшләрем, бу синең авыруңа зыян китерсә, дәлил булырга мөмкин, үзең тотып карыйсың. Үзеңне яхшы хис итәсең, врач әйтте, ну тотып кара, әгәр дә начарлайсың, туктат, бәрәкәт юк. Шуңа күрә менә монда да авыру дигәндә дә авыруның дәрәҗәсе бар. Бетә торган авыру булса, син моны фақат ураза тотып кына өстен төшерә аласың. Бу уразаны. Менә ярты елдан соң тазарасың. Бар әле төркем шушы имезүче хатыннар бар. Шулай бит. Бала имезгәндә ураза тайкан сөт бетәргә мөмкин, балага зыян. Мондый ураза кирәкми. Аллаһ Тәгаләгә кирәкми мондый ураза. Тотма. Тотмасаң саваплырак буласың. Мөселман кардәшләрем, менә мосы бик мөһим момент. Чөнки ураза ул өстәге гыйбадәт. Һәм без менә монда инде авыруың бар икән, син ачыклап бетергә тиешсең. Әгәр дә син бер сәбәпсез мин ураза тотмыйм дип өстән төшерәсең икән, Аллаһ Тәгалә кабул кылмый, өстән төшмәгән була. Шуңа күрә авыруны айыра белергә кирәк. Димәк, әгәр дә синең тазара торган өмет бар, тазарасың син дип әйттеләр, бу авыру вакытлыча икән, бу вакытта бернинди юлы юк. Син аны икенче вакытта фақат ураза белән төшерә аласың, мөселман кардәшләрем. Һәм менә монда бер ягы бар, мәсәлән, синең ураза тота алмыйсың, авыруыңны беләсең. Һәм син беренче ураза кичендә анда 29-30 кешене җыйдың да авыз ачтырдың, юк, синең бер генә көнең капланган булып тора, мөселман кардәшләрем. Монда була бер юлы бер мәҗлес оештырырга, бу вакытта уразаны каплар өчен син иң соңгы көндә 30 кешелекне ачсаң була, авыз ачтырсаң, ул вакытта 30 көнеңне дә каплый. Ләкин ураза уртасында менә үткән көннәр өчен 10 көн ураза үттеме, син 10 көнлекне генә каплый аласың, ягъни 10 фәкыйрь ашатырлык. Һәм шундый нәрсәләр чырага туры килде. Кайбер апалар инде ураза тота алмый, Рамазанга керде дә, менә акчасы дип үзе түләп куймакчы була. Бу дөрес түгел. Түли аласың, фақат үткән көннәр өчен генә. Менә 10 көн тотмадыңмы әле? 10 көн ураза үтте, 10 көн өчен түләп куй. Тулысы белән түләргә уйласаң, фақат Рамазан үткәннән соң, соңгы көннән соң син акчалата төшерә аласың. Һәм бүгенге көндә безнең мөфтиятебезнең карары нигезендә 200 сум диде. Бер көне 200 сум. Быел 29 көн ураза була икән, син уразаны, әгәр дә авыру булсаң, тазармый торган авыру кеше генә булай төшерә, син 5800 сум белән капларга тиешсең. Инде мөмкин белән кардәшләрем, кайчан дигәндә иң хәерлесе инде мөмкин хәтле тизрәк өстән төшергә, чөнки белеп булмый бит. Син ураза тотмадың, сузып бирисен, тукта өлгерәм әле дип үлеп китсәң, өстендә бурыч кала. Шуңа күрә өстән бурычны мөмкин хәтле тизрәк төшерергә кирәк, ләкин инде сорога чикләнмәгән. Ул синең өстә кала инде. Үлгәнче, үлгәннән соң да әгәр дә түләмисең, өстендә кала. Шуңа күрә түләргә була. Бөтенесен бер юлы. Мөмкинлеге юк икән, олы яшьтәге кеше икән, аны хәтле акчаны чыгара алмыйсың, пенсия назы икән. Әзизләп түлә, 500 дип икенче Рамазанга хәтле түләп бетерәсең. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең бөтен гыйбадәтләре аның җиңел, бернинди авырлык та юк. Шуңа күрә монда аңларга кирәк. Алайса туры килә. Ышгырып торган, ниндидер бизнес белән шөгыльләнгән шундый кешеләр килеп, менә өстән төшереп була икән. Акчалата гына мин ураза тотмыйм, минем бизнес белән шөгыльләнәсем бар, тап-таза, сау-сәламәт, мин акчалата төшерәм. Юк. Бу да батмый. Һәм ниндидер юк-бары авыртуларында сылтау итеп өстән төшерә алмыйсыз. Шуңа күрә моңа яки врачның дәлиле, яки син тотып карап, сиңа авырлык булса, шул вакытта гына акчалата төшерү усулына керәсең. Әгәр дә юк икән, бу вакытта инде ураза тоттарга тиеш буласың башка вакытта. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә бу авыругына кагыла. Әгәр дә синең менә бу акылсызлык, картлык, старческий маразм була икән, монсы бу авыруга кагылмый. Бу кешегә инде ул фарыз түгел. Ул акчалата да төшерми, аның башка вакытта тотмый, анда юк. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә моңа игътибарлы булырга кирәк. Һәм күп ялгышлыклар шулай чырады. Рамазан уртасында ураза өчен акчаны түләп куя. Әле ураза бетмәгән. Шуңа күрә үткән көннәр өчен генә каплап бара аласың. Менә көн сайын түләй аласың 200 сумнан. Бүгеннеке бетте, түләдең икенче көнне. Шуңа күрә менә моңа игътибарлы булырга кирәк. Һәм тагын бер урыны бар, ансына аерым кагыласы бар. Без моны инде закат садакалары, башка садакалар турында сөйләгәндә әйтербез. Бу мәҗбүри садакаларга керә. Бу ирекле түгел. Син шул сумманы чыгарып бирәсең һәм моның бирә торган урында күрсәтелгән. Менә суммасы күрсәтелгән. Шушы ничек шартына туры килсәң, акчалата синең үскә төштеме, акчасы күрсәтелгән һәм моның бирә торган урыны да күрсәтелгән. Бу мискин фәкыйрләр беренче чиратта. Мискин фәкыйрләр. Һәм монда инде аңлатырга кирәк, кем ул мискин фәкыйр. Алайса, анда шалтырата әбигә бирсәң буламы, оныкка бирсәң буламы? Ягъни кешеләр инде иманы шул дәрәҗәдә ураза тота алмый, олы апай шул ук вакытта
Шу акча бит инде хайран зур сумма, 6000 тирәсе син чыгарып бирәсе килми, ишиткә дә чыгарасы килми, юлын эзли. Менә анда минем улымның әҗәтләре баткан, анда әҗәтле кешегә ярый. Юк, алай җиңел генә түгел, мөселман кардәшләрем. Менә монда аның кемнәргә бирергә ярый? Һәм бу ул бирә торган категория бөтен кешеләр мөселман булырга тиеш. Мөселман булмаган мискин фәкыйрь шундый садака бирергә тиешле кешеләр бар икән, мөселман булмаган кешегә бирсәң, синең өстән уразан төшми, акчам бушка китә. Шуңа күрә бу гыйбадәт, ураза бик зур гыйбадәт. Һәм аның бөтен шартлары бар. Бу юл белән талмыйсың икән, өстән төшерәсең, өстән төшерүендә шартлары бар. Шул шартларны төгәл үтәргә кирәк. Мәгәр инде шартлары үтәлмәсә, синең ураза өстендә калачак һәм кыямәт көндә җавап бирәсең.